Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова, чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Новые друзья, новые знакомства, новые интересы, самое главное. Зәйдә эш сәфәре белән республика рәисе ярдәмчесе Тимур Сөләйманов булды. Күчмә кошлары белән гриппта кайтырга мөмкин. Зәйдә чираттагы чаңгы ярышлары узды. Зәйгә Татарстан рәисе ярдәмчесе Тимур Сөләйманов килде. Эш сәфәре барышында ул беренче мәктәп эшчәнлеге белән танышты. Шулай ук энергетик мәдәният йортында Зәйнең актив яшьләре белән аралашты. Мин дә шат. Шат егетләр, кызлар. Татарстан рәисе ярдәмчесе алдынгылар балалар һәм яшүсмерләр хәрәкәтенең региональ бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов Зәйгә килде. Эш сәфәрен ул беренче мәктәптән башлады. Дәресләрдән тыш укучыларның нәрсә белән мавыгу, түгәрәкләр эшчәнлеге, мәктәп музее белән таныштырдылар. Күптән түгел Зәйнең беренче мәктәп укучылары беренчеләрдән булып, алдынгылар Россия яшүсмерләр хәрәкәтенә кушылды. Опыт есть большой, то же самое, как мы в РДШ состоим с 2016 года. То есть здесь довольно-таки недавно, 2 недели назад, стали первой. Алдынгылар балалар һәм яшүсмерләр хәрәкәте 12 юнәлеш буенча эш алып бара, ул укучыларны мавыгулары буенча берләштерә. Мондый хәрәкәтләрне Татарстанның барлык шәһәр районнарында булдырачакбыз, диде республика рәисе үзенең чыгышында. Моя задача вам рассказать об этом движении, чтобы вы попробовали почувствовать, какое оно на вкус, не поучаствовав там предварительно. Тимур Сөләймановның эш визиты энергетик мәдәният сараенда дәвам итте. Биредә ул районның актив яшьләре белән аралашты. Алдынгылар балалар һәм яшьләрнең гомум Россия иҗтимагый дәүләт хәрәкәтен төзү эшендә катнашты. Яшүсмерләр белән әңгәмә курды. Татарстанга җылы яктан күчмә кошлар кайта башлады. Алар үзләре белән кош гриппы да ияртергә мөмкин. Йогышлы авырудан хуҗалыктагы кош-кортларны ничек сакларга? Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Җылы яктан кайтучы кошлар үзләре белән гриппта ияртергә мөмкин. Моны истә тотып, иске Зәйдә яшәүче Нияз Салихов кош-кортларын урамга чыгармый, аларны ябылуда тотуны өстен күрә. Күп еллар дәвамында мал табибы булып эшләүче, авырган кошны да бик яхшы аера. Авыру тавыкларны инде алар күренеп тора, аларны кәефләре булмый, борыннарыннан агып торырга мөмкин. Алар буйык булып утырып торалар. Кошлар кайту чорында йорт кошларын ябык урыннарда тотарга кирәк. Урамга һәм сулыкларга чыгармаска киңәш итә ветеринария белгечләре. Билгесез җитештерүчеләрдән азык һәм кош-корт сатып алмауың хәерле булуын искәртәләр. Киек кошлар белән, бүтән кыргый кошлар белән әйтик, азыкны ябык урыннарда сакларга зарури. Чөнки чыпчыклар, күгәрченнәр киреп анда үзләре белән алып керергә мөҗитләр, шуның белән безнең ул шир барлыкка килергә мөҗит. Хәзерге көндә районда кош гриппы буенча вәзгыять тотрыклы, тик шулай да ветеринария берләшмәсе белгечләре сак булырга киңәш итә. Зәй районында 10 фермер хуҗалык кошчылык белән шөгыльләнә. Бу уңайдан мал табиблары тарафыннан ветеринария чаралары, аңлату эшләре алып барыла. Кошлар үлгән очракта яки шикле билгеләр табылганда кичекмәстән ветеринария хезмәтен чакырту зарур. Адилия Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре. Зәйдә яңа билгеләнеш Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясе белән хәзер кем җитәкчелек итәчәк? Тулырак киләсе видео язмада. Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясенә директор итеп Марат Мөхәммәтханов билгеләнде. Ул моңа кадәр 5 ел дәвамында беренче мәктәп җитәкчесе вазифасын башкарды. Хәзер исә бер юлы 2 белем йорты белән җитәкчелек итәчәк. Марат Фәим улы югары педагогик белемгә ия, бу өлкәдә 15 елдан артык хезмәт стажы бар. Яршаллының беренче музыка мәктәбе укучылары Зәй тамашачысына үзләренең матур чыгышларын тәкъдим иттеләр. Концерт барышында матур баян көйләрен, шулай ук моңлы халык җырларын тыңларга мөмкин булды. Зәйнең музыка мәктәбе сәхнәсендә яршаллы егетләре, алар автошәһәрнең беренче музыка мәктәбендә укыйлар. Гармоника квартеты Зәй тамашачысына иң матур чыгышларын тәкъдим итте. Алар баянда һәм аккордеонда оста уйнаулары белән тамашачыны сокландырды. Концерттан соң исә Яршаллыдан килгән педагог Елена Лобанова мастер-класста үткәрде.
Зейлелер тырышып эшлиләр дә спорт белән дә актив шөгыльләнәләр. Моның шулай булуын төрле идарә, оешма хезмәткәрләре арасында узган чаңгы буенча шәһәр беренчелеге раслады. Спорт ярышларыннан безнең репортаж. Узган шимбәдә Зейнең яңа шәһәр урман буе шаугыр килеп торды. Шәһәрнең оешма предприятие, төрле идарә хезмәткәрләре чаңгы буенча шәһәр беренчелегендә ярышты. Ярышлар сәламәтлек спартакиадасы кысаларында оештырылды. Сегодня я вам желаю честной спортивной борьбы, хорошего весеннего настроения, скользкой лыжни. Успехов вам! С праздником! Байрам белән сезне! Оешма хезмәткәрләре тырышып эшлиләр дә, спорт белән дә шөгыльләнәләр. Чаңгы шуучыларга һава торышы да җылы булды. Беренче булып стартка хатын-кызлар басты. Хатын-кызлардан Регина Краснова беренче, икенче урында Гөлназ Тихонова калды. Регина Волкова өченче урынны алуга иреште. Ир-атлар арасында финишка беренче булып Михаил Комендантов килде, икенче урында Дмитрий Руди, өченче урында Максим Изосимов калды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Бүгенге чыгарылыш шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.